Сәлем дуслар, майның ғажайып матур құяшлы күнінде сізні мин Илмир Ямалов сәлемлейм. Эфирда лайыклы хит тапшыру. Бақша эшләреннән біраз арынып безнең хит парадны карарга тәкъдим итәм. Чөнки бүген сезне май айының катнашчылары белән таныштырачакмын. Моннан тыш кунакларыбыз да ВКга күзәтү сәхифәсе белән дә шоу-бизнес яңалыклары да булачак. Ямлы төркеме Ульяновскида Салават Фәтхетдинов концертында чыгыш ясаган. Бик җылы кабул иттеләр ди кызлар. Салават Зәкиевич булган җирдә уен көлке булмый калмый. Концерт тәмамлаганда ул ямлы һәм ямсезләр төркеме дигән. Ямлы дигәннәрен беләбез. Ә менә ямсезләре кем булды икән? Dünya katlaula Darmış yollarından atlaganda Birek edinin köşülü kula Ediyen kaderler kışım Sineye gerek yuşir Yaradıl saklanıp kaygar
Хит парадны Альберт Валиуллин башкаруындагы Ораларга ятлар кирмәс җыры дәвам итә. Альбертның әлеге җыры яшен тизлегедәй халык күңелен яулап алды. Җырның сүзләрен Чулпан Әхмәтова, көен Булат Шәрипов иҗат иткән. Әйдәгез, сүзне Альбертның үзенә бирик. Сезгә посылка? Миңа? Кемнән? Монда язылган картлар йортыннан. Сау булыгыз. Рәхмәт. Yakınedem Üzülerde ışkınlar kalmagan Kayşandır dürülegen uşakının Yalkını sürelip yugalgan Gümürler bitsinesiz ütilgen Jaylanıgan bir küpeden İndi min yüreğim türinem Yatlarını hiç kırtmam, yok kırtmam Yalgışıp adaşkan canlarını Yazmışlar igizlep parlagan Ni ömür tüzülgen bəxtinin Şeklerin üzerge yol koymam Ömürler bitsinesiz ütilgen Durmuşlar jaylanıgan bir küpeden İndi min yüreğim türinem Yatlarını hiç kırtmam, yok kırtmam Sinesiz ütilgen Durmuşlar jaylanıgan bir küpeden İndi min yüreğim türinem Yatlarını hiç kırtmam, yok kırtmam İndi min yüreğim türinem Yatlarını hiç kırtmam, yok kırtmam Yatlarını hiç kırtmam Арсланны укыган чакта оркестр белән еш кына чыгыш ястырган булган. Халык җырлары, татар классикаларының әсәрләрен башкара идем. Үземнең җырларны да оркестр белән башкару теләге бар. Шушы хыялны тормышка ашыру өстендә эшлибез.
Нинди җыр икәнен әйтә алмыйм, тамашачыларга сюрприз булсын диде Арсланы. Шоу баса алмый, соңгы звонок тавышын. Һәр көн сине күрә алу, бәхет иде классташым. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың? Сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың? Сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Күнде иртән сине көттем, алдан килеп дәрескә. Сынауы башлый идем, мин сине тәнәфестә. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың? Сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың? Сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Uzun tənəffüs şikəlli ayırılğan yıllarım, başlanır da yana dəris, kilirsən күк yılmayıb. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың? Сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың? Сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың? Сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың? Сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Бездә кунакта эстраданың матур, гаҗәеп, сөйкемле парлары Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар. Сәлам! Сәлам достар. Сәлам. Сәлам Эльмир, сәлам Мәйдан. Каналын караучы тамашачылар, сезне көттек. Ничек кәефләрегез?
Аллаға шүкір барсы да әйбәт, мен шақырдығыз, келіп жеттік. Аллаға шүкір, бик зур рахмет. Рәмилә бик тыйнак. Бар да әйбәт, бар да яхшы. Аллаға шөкер. Аллаға Әлхәмдүлилләх. Әллә әйтәм, Рәмиләлек алаяк түгел микәндер дип уйлап куйдым. Аны гел шулай. Әйе, эшләр бара, гөрли, Аллага шөкер. Сезне күреп торабыз, рәхмәт яусын безнең тамашачыларны сөендергән өчен. Сез лаеклы хитта тик син дип җыр белән катнашасыз. Менә дөресен әйткәндә, җырның иң беренче авазларын, ноталарын ишетүгә үк ниндер таныш хисләр, таныш көйләр яңгыраган кебек, сезне гомумән бу теге кайдандыр урланган иностран җырымы ул дип плагиатлыкта гаепләмиләрме? Юк, Аллаға шүкір, гаепләмиләр. Әмма ләкин ул 80-нче, 90-нчы елларда популяр булган бер матур җырдан без инде аның бер өзеген алдык, әлбәттә. Әмма ләкин без аны үзгәрттек. Шуңа күрә ул плагиат түгел. Әмма ләкин бөтен кешеләргә дә бик якын, Күңелләренә таныш. Күңелләренә таныш һәм дә шул ук вакытта дәртле матур җыр булып чыкты, Аллаға шүкер. Әйбәт. Мин монда өстәп әйтергә тиештер дип уйлыйм. Шул беренче ноталарны ишетү белән миңа калса хәзер тамашачылар да бии башлаячак. Клипта күзгә чалынган тагын бер нәрсә ул сезнең биючеләрегез. Гомумән, нинди кием кигәннәр алар? Ул биргә үзләренә комачаламыймы? Ул алар көзгеле киемдә, русча әйтсәк инде, зеркальный киемдә, аларның шундый оригинал киемнәре безгә бик тә ошады. Һәм клип чыган вакытта без режиссерга үзебез тәкъдим иттек. Минемчә ул бик әйбәт алым булды. Яңачасы, яңачасы. Аллаға шөкер, һәм дә инде безне үзенчә безнең клибыбызны тагын да матур итте, тагын да затлы итте. Һәм без һәрбер бәйрәмдә чыгыш ясаган вакытта, шул концертларда һәрвакыт алар белән бергә чыгыш ясыйбыз хәзер. Чөнки аларны күргәч, дәвамлы булды. Иә, бу Рамиләне биючеләр дип шулай кабул иттеләр. Алар безнең команда. Менә бит, менә серләр ачыла Мәйдан каналындагы да. Тагын бер серне ачыйк әле, клиптагы машина. Бик матур машина, ул сезнең хыялдагы машинадыр инде бу. Юк, хыялдагы машина түгел. Юк. Үзеңнең Рәмиләнекедер бу. Юк, без аны арендага гына алдык. Ул шул шундыйрак 80-нче, 90-нчы стилдә булсын өчен режиссерның шундый алымы. Булай үзебезнең хыялдагы машина түгел. Ләкин матур машина, әйбәт машина. Сезнең фикергә, сезнең клипның концепциясына туры килә торган дип әйтәбез. Әйе, шулай дип әйттеләр. Рәмилә үзе машина йөртәме? Юк. Аллаға шөкер юк. Аллаға шөкер юк. Аллаға шөкер юк. Правасы да юк. Ирегә дә яратмый. Йөрергә теләгем дә юк. Безнең дуслар әйтмешә, җәяү йөргәннән бик рәхмәт дип. Аллаға шөкер. Рәмилә, үзеңнең беренче машинаны хәтерлисеңме? Хәтерлим, әлбәттә. Нинди машина иде? 14-нче маркалы машина, Lada машинасы инде. Шул Lada машинасы белән без инде Рамилә белән таныштык. Шул Lada машинасына Рамилә кызыкты, Казан егетенә кызыкты. О вакытта инде 2010 елларда. Рамилә түгел, 14-нче модель машинасы. Чөнки ул вакытта аны машина бик сирәк иде. 2010 еллар. Ул тик егетләрдәге иде. Әлбәттә, инде әлбәттә. Директор Казан егете бит инде мин. Шуңа күрә бик шундый, Аллаға шөкер, Рамиләне шуның белән үземә караттым. Әле алдарлап әйттем. Айрым квартирабыз да бар дип, эш бүлмәле квартира бар дип, миңа кияүгә чыксаң буласың дип. Нәтиҗәдә аннары икәү тырышып алдык инде, Аллаға шөкер. Юкка гына әйтмиләр бит, хатын-кыз үз гомерендә эшәй биришергә тиеш. Ул 14-нче модель машиналар җегеткә кияүгә чыгарга, өен үзенә яздырырга һәм инде 3 кыз ким дигәндә алып кайтып бирергә. Шулай. Үзең ничә машина алыштырдың? Хәзерге машинабыз безнең 3нче машина бит. 3нче Әйе, машина. түгел, әйе. Иә, мин алай теге гел алмаштырырга яратмыйм. Без алай машиналарга кызыкмыйбыз. Шул гына. Кызыкмыйбыз. Біз яңаны алабыз да 4-5 жыл буе теге ишелеп беткәнче йөрибез инде. Сез ул акчаны клип төшерергә, яңа җырларга. Юк инде. Юк, идеге җиһазларга тотам, ялга барып кайтырга булдырабыз. Балаларга мин аларны туздырам. Машинага һәр хәлдә түгел. Миңа калса гадәти хатын-кызның Чөнки ул һәр вакыт әйтә, машина бит синең өчен ди. Машина безгә Мин алса, биргән машинада. ул үзе теге утырып йөргәнне белми, без бит белән һәр вакытта шул ук теге төрле чараларга чыгыш ясаган вакытта, читкә барганда да һәр вакыт машина белән йөрибез. Әмма ләкин Рамилә әйтә, ул бит синең машина ди. Минем машина түгел ди. Шуңа күрә машинага киткән акчалар, аңа сарыф иткән акчалар, ул инде минем өчен киткән акчалар. Бу сезнең бүленгән иде. Бу як синеке, бу як минеке. Ләкин сезне берләштерә торган ул сезнең клипларыгыз да бит әле. Җәй көне тагын бер клип төшерәбез дип мактандыгыз. Дөресрәге, без яңа җыр яздырдык, клипның яртысын төшердек. Төшереп бетерү мизгилләрендә. Җәйге күренешләрне, матур күренешләрне төшерүче алабыз. Инде без җәй вакыт
теге көннәр тагында матурайгач, хәзер дә Аллага шөкер матур Сезнең белән көннәр. генә бәйле түгел, табигать белән бәйле. Әлбәттә. Табигать халаты. Табигать та кирәк анда, матурлык та кирәк, шул ук Минем гаилә дә кирәк. әйе, аларның позитив булуы кирәк, әле бит яз көнне, кыш көнне барыбер кешенең әле кәефе дә алай ук түгел. Җәй көнне инде Витаминнар җитеп бетмәде. әйе, җәй көнне инде әйбәт кәеф белән, әйбәт һава торышы белән Алла бирсә инде клип төшергә исәбебез бар, Алла бирсә. Иң беренче чиратта әлбәттә Мәйдан каналында күрсәтәбез. Сезне көтеп калабыз. Лайклы хитта. Алла бирсә. Сер итеп кенә ачыгыз әле, җырның пилот исеме бармы? Әйе, кадерлем дигән исем, әйе. Димәк, мәхәббәт турында. Әлбәттә, без һәр вакытта мәхәббәт турында, җаваплы мәхәббәт турында, бер-беребезне ярату турында без һәр вакытта шундый позитив җырлар. Яратам, әллә чынлап та яратамы? Әйбәт, пауза булды бу җәмәгать. Яратмаган. Яратады инде керенә 15 мәртәбә иңәсендә яратам дип әйтә. Беренче елларда бирә иде, балалар тугач бирә иде, юк. Рамил, миңа калса сиңа бүләк ясарга мөмкинлек бар, җәйгә берәр ялга алып бармыйсыңмы? Ял итәргә. Әле барып кайттык, шуңа күрә теге ял турында без җәй көнне бар тик эшләргә дәшләргә Алла бирсә, аннан соң инде Дөресрәге без ялга бармадык, без умрага бардык. Инде. Но ул безнең иң зур ял иде ул безнең. Әйе, зур өчен. Ялдан да зуррак. Әйе, ялдан да зуррак безнең Шуңа теләк. күрә Аллага шөкер Алла бирсә, җәйне эшләп үткәргә исәп, аннан соң инде көз айларында бәлки мөмкинлегебез, җаебыз булса, барып кайтарбыз. Булай ял әле күренмәй. Күренмәй. Сезнең янып торган күзләргә карасаң, сезнең өчен иҗат үзе ял кебек. Әлбәттә, без һәр вакытта тамашачылар алдына чыгыш ясаган вакытта ул үзе бер рәхәт, үзе бер ләззәт. Без инде халыктан энергия алабыз, шатлык, сөенеч алабыз. Шуңа күрә һәр вакытта ул безнең өчен теге күтәреп ташу эше түгел, шахта эше түгел бит инде ул. Барыбер Аллага Чагыштырганда ие. Ие, чагыштырганда әлбәттә эмоциональ мораль яктан әлбәттә җиңел түгел, әмма дә ләкин ул бары тик ләззәт кенә, рәхәт кенә китерә. Аллага шөкер, булып торсын эшләргә насыйп булсын. Көннәребез тыныч булсын, Алла бирсә. Барыбызын да. Әфәрин. Бу урында Мәйдан каналының әлеге тапшырыгын караучыларга шундый мөмкинлек бар, үзегезнең җырны тәкъдир итегез әле. Рамил Хәйретдиновлар. Иң шәп, иң текә клиплы супер хит җыр Тикси. Тавыш бирәбез. Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin direk Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin direk Bürülende jullu yazlar jitkende Almaların özerişin Gözüne girek tüterge Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin direk Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin direk Aşağılarda matürünler Üsse yemle jeylerine Şekşekleri atsın için Sular girek siberge Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin direk Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin direk Sanılaşlar irten sayrı Unut dalga direkte Kış günlerin anlar için Mınlar girek yürekte Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin direk Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin direk
Фейрүзә Захидуллина да яңа җырлар өстендә эшләвен әйтте. Клиплар төшерү планлаштырылмый. Әлегә җырлар яздырырга исәп, күп кенә җырларның сүзләрен һәм көен үзем иҗат итәм, язам. Җырларның темалары мәхәббәт, тормыш һәм табигать турында, диде Фейрүзә ханым.
Лайыклы хитнең кунаклары танылган иҗади гаилә Ләйсән Гыймаева, Булат Байрамов. Саулармысыз? Сәлем, сәлем. Сәлам үзегезгә, безгә килгән өчен зур рәхмәт. Ничек хәлләр, ничек кәефләр? Яхшы, без әле китмибез. Сезгә рәхмәт ахырдан әйтәр бит гадәттә. Юк, сезгә беренчедән килгән өчен, чөнки Мәйдан каналында сезне көттек, күптәннән инде сезне тереләй күргәне юк иде, исәнләшеп, шулай кочаклашып, үзегезне тамашачылар белән якынрак таныштырасы килде. Яшер матырын түгел, бүген рәхәт яшәргә дөньяда җырының клибы турында сөйләшәбез. Иң беренче сорау. Шуның кадәр матур үзегезнең име бу? Нәрсә бу? Кайда бу? Бу минем яшерен дача иде. Хатын белми торган менә инде. Клипчелегә сорау мәсьәлә килеп тугач, ярар картларны ачырга булдым әйтәм. Хатын менә шулай ясаган им йорт салган инде. Әйтергә туры килде. Әйтергә туры килде. Менә шул салган йортына шул хәтле күп итеп чәчәкләр сатып алып, машина сатып алып, Менә 8 март алдына сюрприз ясады. 8 март алдына чәчәкләр күбие. Бу нәкъ төшерде 9 март көнендә. Яллар Сатучыларның инде чәчәкләре калган, миңа дисконт буенча гына арзан бәягә. Бик күп чәчәкләр. Бик күп чәчәкләрне җыйып алып киттем. Көнен сатылмаган чәчәкләре бар. Барысını җыйып алып килдем шунда. Бу 9 марттан соң димәк Ләйсәнгә бирелгән чәчәкләр генә түгелме? Или шул чәчәкләр? Yok. Bu яңалары сатып алдым. Сатып алдым әйтәм. Сатып алынган. Бик кыйбатка төште. Менә син ялгышмасам сез бит үзегезнең йорт белән торасыз. Әйе. Димәк бу үзегезнең йортта түгел. Ничә бу үзегезнең йортта төшермәдегез? Безнең йортны көн саен күреп торалар. Билгеле бер социаль челтәрләрдә исемен атарга ярамый. Күренеп тора. Һаман шуны күрсәтергә, күпме күрсәтергә була инде. Инде абайларны алыштырасы килә ди Ләйсән Гыймаева. Инде замечание ясый башлар. Сәгатегез алыштырыгыз. Стенадагы сәгатегез туйдырды дип язалар. Картинагызны алыштырыгыз дия. Менә бит. Безнең шулай дип. Теге үзегез генә туй түгел, тамашачыларны туйдырмассыз. Әйе. Күргән саен сез яңа образда мин инде Ләйсәннең яулыгы турында аерым бер әйтеп үтәргә тиештер дип уйлыйм. Күз ташына Ләйсән гомумән сине шундый хатын-кыз алихасы образы буларак беләбез. Син ул клипта машинада йөрисең, ялгышмасам. Әйе, йөрим. Ул машина. Йөрегә тырыша. Так, бу Мин турда әйтеп барам бит аны. бу турда синең бармы соң таныклык йөртү машина йөртүгә дигән? Минем таныклыкка инде ничә ел. Син димәк үзең машина йөртәсең? Йөртәм, машинам гына юк. Бу машина димәк. Бүләк иде ул. Ләкин мине алдаганнар, мен аны килеп карадым, аның двигателе юк. Шуңа күрә клипта үземә әтергә туры килде машинаны арттан. Этеп кенә йөртте инде. Әтеп йөрттем. Димәк син машинаны гына түгел, гаиләңдә әтеп йөртүче шын Локомотив. Локомотив. Әйе. Алга бара торган локомотив буларак җәйгән инде планнарыгыз бар. Ой, җәйгә планнар Эшләргә иде инде Әйтергә безнең. ярый бакчада торган. эшләргә. Бакча, сезнең Әйе, бакчалар бар. без бит үз йортыбыз белән яшибез, безнең бакча да бар, анда Сез теплица да бар. хәзер бөтенесе дә монда инде май бәйрәмнәре тирәсендә карый. Ләйсән нәрсә үстерәме икән? Инде хәзер ашыйбыз, руккала, муккала, кузгалак, музгалак дигән әйберләр Үләннәр. үсеп чыкты. Яшел үләннәр ашый Әле менә башлады. хәтта булды инде. Әйе. Помидорлар, кыярлар утыртырга исәп инде һәм безнең шул менә җимеш агачлары бар инде. Димәк, Булат белән Ләйсәннән җәй көне бернинди клип көтмибез. Клипчелегә иде. Исәп Шерегә бар. иде. Иҗатка кагылышлы, әйе. Әлбәттә. Яңа җырлар. Менә барысын да үзең беләсең бит инде. Үзең генә сөйләп бир инде безнең өчен. Юк, мин сезне беләм. Сез бит әле аннары зур җәйгә турнаны сабан туйлар белән башлап йөрәсез, ялгышмасам. Аллаһы бирсә инде башта сабан туйлар, җырлар, клиплар, тагы нәрсә. Концертлар. Ялга барырга кирәк әлбәттә ялга. Так, кайсы якларга? Ялга менә чакырдылар бу елны Башкортстанга. Бик еракка. Башкортстан Lounge Spa and Hotel and Resort. Аннан соң әле тагын бер зур эшебез бар безнең. Безнең олы кызыбыз 11 классны бетерә. Быел. Егы биреп укырга керергә. Менә бит, менә миңа калса иң зур максатларның зур КПУга Әйе. кертмәкче булабыз. КПУга. Син Нәрсә ул КПУ дигән нәрсә Сибеле. Куда папа устроит инде? Менә җәмәгать. Син КПУны көндә сөйләбез бит инде. Һәр кемнең үз юлы дияр. Ә безнең тамашачыларның бүгенге юлы ул сезнең клипны карап ләззәтләнү. Клибыгызны үзегез тәкъдир итегез әле. Димәк, рәхәт яшәргә җыры һәм аның клибы башкаручылары Татарстанның атказанган артисты Ләйсән Гыймаева. Алкышлар. Һәм шоумен, алып баручы, сценарист, режиссер, кемнәр дип әйтим инде сине. Булат Байрамов безнең уртак иҗат җимешебез рәхәт яшәргә дөньяда җыры. Матур гаиләдән матур клип. Игътибар белән карыйбыз.
булганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт. Янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Карап күзләргә, янып хисләрдә, тормыш юлларын насыйп булсын үтәргә. Шатлык таратып, бәхетне татып, бары яратып гел яшәргә. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт. Янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Тормышлар мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт. Янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда, Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт. Янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Булат Нигъмәтуллинның май бәйрәмнәре башкаларның кебек бакчада үтми. Ул сеңлесе Дилә Нигъмәтуллина белән чит төбәкләрдә концертлар куеп йөри. Кемдер үзе ял итә, ә без халыкны ял иттерәбез. Матур кичләр үткәреп, халык күңелен күреп йөрибез, диде Булат. Бәхет кышын, син Худайдан бүләк булдың. Сөюбез агачына килеп кундың. Кай арада үсеп җиттең март кояшым. Нечкә билле, дулкын чәчле кыйгач кашым. Кызым, кызым, таң йылдызым, бәхет кышым. Син булганга балкып тора бар тормышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансыннар. Фәрештәләр сакласыннар, якласыннар. Кызым, кызым, таң йылдызым, бәхет кышым. Син булганга балкып тора бар тормышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансынар. Фәрештәләр сакласыннар, якласыннар. Фәрештәләр сакласыннар, якласыннар. Әлдә истә, сиңа карап сокланганым, кочагымда иркәләнеп йоклаганың. Үскән сайын гүзәллегең арта барды. Тырышлыкны, уңганлыкны тарта барды. Кызым, кызым, таң йылдызым, бәхет кышым. Син булганга балкып тора бар тормышым. Хыял уйлар һәр вакытта аклансыннар. Фәрештәләр сакласыннар, якласыннар. Кызым, кызым, таң йылдызым, бәхет кышым. Син булганга балкып тора бар тормышым. Хыял уйлар һәр
vaqtda aqlansınlar. Fəriştələr saqlasınlar, yoqlasınlar. Fəriştələr saqlasınlar, yoqlasınlar. Alda yollar, ak yolların bulsun aşık. Durmuş dertin, kugelinden tursun taşıp. Etiyeni, tuğanların gili yeneşe. Maksatına gil irişip gürlep yaşa. Kızım kızım, dan yıldızım, bəxet kuşum. Sen bulğanğa, balqıp tura bartırmışım. Xiyal uylar, her vaqtda aqlansınlar. Fəriştələr saqlasınlar, yoqlasınlar. Kızım kızım, dan yıldızım, bəxet kuşum. Sen bulğanğa, balqıp tura bartırmışım. Xiyal uylar, her vaqtda aqlansınlar. Fəriştələr saqlasınlar, yoqlasınlar. Fəriştələr saqlasınlar, yoqlasınlar. Fəriştələr saqlasınlar, yoqlasınlar. Asiya Ғайниева ижатташ дусларын жиып, Залесный мәдәниет йортында хәйрия концерты оештырган. Яшьлегемә кайттым әле дип исемләгән концерт программасыннан җыелган акчаларны Асия махсус хәрби операциядә хезмәт итүче ир егетләребезгә юллаган. Асияның бу изге гамәле күпләргә үрнәк. Афәрин, Асия дип әйтәсе генә кала. Tağlarını da iskencil günde Sina bulgan süyülerim küçülü Kullarıma ürülüp kilginde Göz aldığımdan gitme güleş yüzün Düşlerimi de sina endeşemde Ayda yürüsen de isen yürüsün Ferişteler bulsun yeneşeğide Göz aldığımdan gitme güleş yüzün Düşlerimi de sina endeşemde Ayda yürüsen de isen yürüsün Ferişteler bulsun yeneşeğide Tatlı hıyalımda kümüş külde Kara kışlar bulup yüzebіз Көк yüzünün жиді қатын gizip Сәңгір көлге тағын кешебіз Көз алдымынан кетме күләш yüzün Düşlerimi de sina endəşəmdə Ayda yürüsən de isen yürüsün Fəriştələr bulsun yenəşəngdə Yaratıpla yaşavlar bəxit Gözlərini də senin nurğuna Maturlığı köşkən var dünyanın Bizden ömür moңlı jırğına Göz aldımından gitme güləş yüzün Düşlerimi də sina endəşəmdə Ayda yürüsən də isen yürüsün Fəriştələr bulsun yenəşəngdə Göz aldımından gitme güleş yüzün Düşlerimi de sina endeşemde Ayda yürüsen de isen yürüsün Ferişteler bulsun yeneşeğide Ayda yürüsen de isen yürüsün
яшәңдә. Казанда Илшат Валиевның күптән көтелгән концерты узды. Бик дулкынландырган иде. Үтте дә китте, иҗатыма битараф булмаган тамашачыма, рухи һәм матди яктан ярдәм иткән якын дусларыма рәхмәт. Концерттан күңелем тулып кайтты, диде Илшат. Матур моңлы җырларың өчен рәхмәт. Әфәрин, уңышлы концертларың белән котлыйбыз сине. Кайда калды микән, уйлыйм кичен иртән, яшьлегемнең назлы кояшы. Миндә сәер хәләт, тик бер генә сәгать, сине янда килә тоясы. Кайда калдың белмим, сине эзләп йөрим, икәү йөргән төнге урамнан. Кайда калдың белмим, ләкин үзең күрмим, үткәннәргә хәтер уралган. Йолдызларны шутлап, чәчләреңнән сыйпап, аттырасы килә таңнарны. Үтсә дә бит үткән, күкләргә бар үпкән, бәйләмәгән сөйгән җаннарны. Кайда калдың белмим, сине эзләп йөрим, икәү йөргән төнге урамнан. Кайда калдың белмим, ләкин үзең күрмим, үткәннәргә хәтер уралган. Жалың тойып иңдә, каршы барам җилгә, йолдызларга сөйләп серемне. Сине тоеп янда барам һаман алга, офыкларда алтан беленде. Кайда калдың белмим, сине эзләп йөрим, икәү йөргән төнге урамнан. Кайда калдың белмим, ләкин үзең күрмим, үткәннәргә хәтер уралган. Үткәннәргә хәтер уралган.
Наил Әсхамов әнкәй җырын әнисенең 90 яшьлек юбилейына яздырган. Үзем дә шигырьләр, җырлар язам. Хәзерге вакытта 2 яңа җыр өстендә эшлим. Берсе Татарстанның халык артисты Илфат Камалиев язган "Соң очраштык" дигән җыр. Сине көтәм дигән җырның авторлары Эльвира Әхмәтова белән Гүзәлия, диде Наил. Назларды жиғанға өңгәй Нұр бүркелә синең йөзеңнән Күпме икән төн йоқламый үткән Көннәр әнкәй ғүмер көзіңнән Әни әнкәй, әнием әнкәйем Gururlanıp karayım kuzene Nişik güne otasam da sine Dikilişeni kuzene Sin güne biten ke yaradasın İplep gene noslap kadirler Balalardan özün ulugaygaş Görsen idi kup kadirler Eni enkey, eniyem enkeyim Gururlanıp karayım kuzene Nişik güne otasam da sine Dikilişeni üzerine Senin yüzlerine Жылылығын шитке қарала Ey bir Allah'ım ғазиз әнкәйімні Қайғы сағышлардан қарала Әни әнкәй, әнием әнкәйім Gururlanıp karayım kuzene Nişik güne otasam da sine Dikilişeni üzerine Eni enkey, eniyem enkeyim Gururlanıp karayım kuzene Nişikine otasam da sine Dikilişeni üzerine Eni enkey, eniyem enkeyim Сәлем дуслар, татар шоу бизнесының иң кайнар яңалыклары белән сезне мин Эльвира Шакирова сәламлыйм. Кайсы җырчылар премьералары белән сөендерде, ә кемгә Татарстанның халык артисты дигән мактаулы исем бирелде. Ә хәзер бу яңалыклар турында тулырак. Соңгы атнада эстрада премьераларга бай булды. Илсия Бәдретдинованың ачуланма язмыш Курыкмыйм дигән җыры дөнья күрде. Иң яраткан җырларымның берсе бу. Кулымнан килсә, язмышымны каршыма бастырып, күзеңә карап җырлар идем ди Илсия. Зинира һәм Ризат Рамазановларның да иҗаттан туктаганы юк. Рамазановларга яз яхшы тәэсир итә.
Тагын мәхәббәт турында җыр яздырганнар, чираттагы премьералары күзләреңә гашыйкмын дип атала. Сүз уңаеннан Мәйдан каналында да зур премьер булды. Элвин Грейның яз килә җырына төшерелгән клибы дөнья күрде. Сер итеп кенә әйтәм, Ландыш белән Фәрит тә Мәйдан тамашачылары өчен шәп премьер әзерләде. Анысын тиздән безнең каналда күрерсез. Татарстанның ат казанган артисты Рөстәм Асаевка Татарстанның халык артисты дигән исем бирелде. Дәрәҗәле бүләкне ул Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов кулыннан алды. Җырчыны социаль челтәрдә котлаучылар арасында ул моңа күптән лаек иде. Рөстәмнең халык артисты исеме күптән бар дип уйлый идем дип язганнар. Без дә Рөстәмне котлыйбыз, иҗатында зур уңышлар телибез. Дуслар, әгәр эстрада дөньясындагы иң кайнар яңалыкларны белергә теләсәгез, Мәйдан каналында шоу-бизнес яңалыкларын карагыз. Иң шәп, иң текә яңалыклар Мәйданда. Мин Эльвира Шакирова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Лайыклы хитта күрешербез. Лайыклы хитта ВК-га күзәтү сәхифәсе. Ягъни Мәйдан каналының ВКонтакте социаль челтәрләрендәге рәсми төркемендә язылган кызыклы фикерләргә бергәләп күзәтү ясыйбыз. Дамир Фәйзханов белән Вәсилә Сафина дуэтын барыгыз да җылы кабул иттегез. Нинди генә матур фикерләр язмагансыз, зур рәхмәт. Рузилә Рөстәмовна дигән язылышыбызның фикерләре күңелләребезгә хуш килде. Искиткеч дуэт. Яратып тыңлыйбыз. Яшь ярымлык нәни кызыбыз телевизорлардан сезне күргәч, хәтта бии башлый. Шундый авыр заманнарда күңелләрне күтәргәнең өчен рәхмәт сезгә дигән Рузилә. Әлхәмдүлилләх, җырын башкаручы Аида Ибракова исемле яшь башкаручыбыз иң күп лайк һәм иң күп фикер җыйган постлар исемлегендә. Хәлимә Рафикова исемле язылышыбыз Аидага балакаем бигрәк матур җырлыйсың, уңышлар, бәхет сиңа дип ихлас теләкләрен җиткергән. Дуслар, Мәйданның ВКонтактедагы рәсми төркеменә кушылыгыз. Теге яки бу җыр артист турында фикерләрегезне языгыз. Кем белә бит, менә нәкъ сез язган фикер Мәйдан каналының лайыклы хит тапшыруында яңгырар. Бүгенгә тәмам дуслар. Исегезгә төшерәм, яраткан җырыгыз өчен 55-33 кыска номерына SMS хәбәр юллагыз. Тулырак мәгълүматны Мәйдан ТВ сайтына кирип укыгыз. Барыгызны да якынлашып килүче бөек җиңү көне белән тәбриклим дуслар. Илләребез имин, дөньяларыбыз тыныч, күкләребез аяз булсын дигән теләктә мин Илмир Ямалов һәм безнең иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Мәйдан каналы белән бергә булыгыз.